Ашарга пешерә башлаганчы нәрсә эшләргә кирәк? Иң беренче чиратта аш бүлмәсенә керергә, аннан соң алъяпкычны киергә, аннан соң пешерә башларга. Дуслар, мин инде аш бүлмәсендә, студиябездә дип әйтергә кирәк, алъяпкычымны кидем һәм тәмле көрәш тапшыруын башлап җибәрәм. Мин Булат Бәйрәмов, һәр барчагызга да кайнар сәламнәр. Нәрсәдер җитми безнең студиябездә, дөресрәге кемдер җитми. Әлбәттә, безнең кунакларыбыз. Каршы алыгыз, бүгенге кунакларыбыз алар җырчылар. Алар шундый матур иттереп җырлап җибәрәләр. Алар спектакльдә дә уйныйлар. Кыскасы, артистлар. Казан шәһәр филармониясе артистлары Гөлназ Гафурова һәм Рөстәм Насыйбуллин. Каршы алыгыз. Артистларга гадәттә кул чабалар. Ассаламу алейкум. Саумысыз, Рөстәм. Саумысыз, Гөлназ. Э, шатбыз сезне күрергә үзебезнең аш бүлмәсендә. Я. Нәрсә белән килдегез? Яхшы кәеф белән. Менә шуны сорыйсым килгән, әйе. Рөстәм, син сөйләшә беләсеңдер бит? Беләм, беләм, беләм. Болай үзең бик яхшы сөйләшәсең син камера кабызганчы. Э, димәк, э, сез шәһәр филармониясеннән дөресрәге, шулай бит? Казан шәһәр филармониясе артистлары. Әйе, артистлар дигәч инде күп кеше уйлый, ашарга пешерә белмиләрдер дип. Пешерә беләсезме? Мин Рөстәмнән, мин Рөстәмнән сорадым. Ә, беләбез. Минем көн саен Кайбер көнне хатынымның вакыты булмаганда балалар садикка тору белән мин аларга ботка пешереп ашатам. Син ботка? Әйе. Өч бала әтисе. Мин уйлаган идем, бер мин генә шундыйдыр дип, кара бар икән тагы шундый кешеләр. Гөлназ, без синең пешерә белүеңдә бер шигем дә юк. Чөнки сине уңган хуҗабикә дигән синең даның инде э, интернеттан гына түгел, бөтен җирдән дә, әлбәттә, яңгырап, э, беленеп күренеп тора. Мин бер шигем дә юк. Шуңа күрә болай, кагыйдәне баштан аңлатырга кирәк. Шулай якынрак килсәгез дә була, өстәлгәрәк. Мин алайса теге болай борылып муеным авырта башлый. Э, кагыйдә шулайрак. Гадәттә безнең элегрәк дип әйтик инде шарт шундый иде. Тәмле көрәштә сез бер-берегезгә каршы көрәшергә тиеш була идегез. Хәзер кагыйдәләр үзгәрде. Сез бер командада. Монысы бер. Э, икенчедән кемгә каршы көрәшәсез? Безнең бар телевизион тамашачы. Юк, юк, миңа түгел. Э, телевизион тамашачыларыбыз безгә рецептлар җибәрәләр. Без сезгә ул рецептны күрсәтмибез. Ләкин шул рецепттан нәрсә э, дөресрәге, аны әзерләр өчен нинди ризыклар, продуктлар дип әйтәбез инде кирәк булачак, яшелчәләр, җиләк-җимешләр, аларның барысын да өстәлгә чыгарып куябыз да, сез мөгаен моннан шуны әзерләргә кирәктер дип тапшыру барышында бергәләшеп, тандем, дуэт буларак әзерлисез. Мин телефоннан күрсәтәм сезгә, менә шундый ризык килеп чыгарга тиеш дип чагыштырабыз. Сезнең пешкән ризык белән телефондагысының фотосурәтен. Әгәр дә туры килсә, хоть 80-85% якын килсәгез, э, безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан бу Кукмара табасы икегезнең берегезгә менә бу балалайканы, э, банджоны бүләк итәчәкбез сезгә. Юк икән, Таба да монда кала. Юк, аның ризыклары Чәй бит инде. эчәбез, ашыйбыз. Шул ризыклар булгач, фотографиядәге ризыклар булгач, ул бит инде уже 80% туры килә дигән сүз булырга тиеш. Юк, Рөстәм, алай түгел. Карарбыз тапшыру ахырында. Иң мөһиме сезгә хәзер э, бик тәмле итеп ризык пешерергә, күңелле итеп аралашырга. Иң Э, мөһиме тәмле булсын. Менә. Менә шундый девиз белән әйдәгез бүгенге көрәшебезне башлап җибәрик. Иң мөһиме тәмле булсын һәм ашарлык булсын. Я! Гөлназ, Рөстәм, Рөстәм, Гөлназ. Менә ул э, ризыклар җыелмасы дип әйтик инде. Менә карагыз, менә менә әгәр дә э, әгәр дә менә монда ни дисәк инде, районнарны алсак, менә Биектау районы белән Арча районы булса, менә монда чик булыр иде. Монда бөтен әйбер бармы? Монда күкәен оныттыгыз, онын оныттыгыз кебек. А, шулай, менә күрдең, уңган хуҗабикә. Юкмы? Юк, э, онытылмаган. Онытмаган, онытмаган, ул аны онытмаган. Ә, Моның монысы инде ниндидер җимешле, алмалы салаттыр дип уйлыйм инде мин. И шул ук вакытта эремчек белән буталган. Мин беләсеңме, менә э, ул ризыкны мин якынча чамалыйм, чөнки кайчандыр шундыйрак әйбер пешергәннәре бар. 10 ел бит инде безнең тәмле көрәшебезгә 10 сезон. Юбилей быелны. Юбилей. О, берсендә пешергәннәр, шуңа охшаш әйбер, мин аны чамалыйм. Ансы хәтта бик җиңел аның. Менә монсы. Менә монсы, менә монсы. Монсы пирогка ошаган нәрсә инде. Гөлназ, ну син Пирог, менә монда камыр, э, камыр э, камырга туры килә торган ингредиентлар бар, күкәе дә, мае да бар, оны да бар, шикәре дә бар. Кокос, нәрсәле? Э, Кокосовая стружка? Әйе, стружка ничек була инде ул? Рафаэл. Кыйпылчыкларымы? Әйе, шул нәрсәнең Рафаэлло конфетының тышы. Кокос аны. Ага. Йомырка, май. Моны бүләбез эчебезгә, су эчәбез. Эчәргә була. Эчәбез. Юк, беләсең, монда сезгә бераз гына ярдәмгә килә менә бу кәстрүл, Кукмара кәстрүле. Күрәсең, монда Кукмара дип язылган. Вәт. Алар икесе дә бер нидән. Бер линия. Тренд стайл. Йә, уйларга вакыт. Гөлназ, алай түгел, алай түгел. Башта сез берсен сайларга тиешсез. Кайсын сайлыйсыз? Монсынмы, монсынмы? Әйдәгез. Менә рецепт син кайсын сайлар идең? Һәм нәрсә пешерер идең? Әйдә. Нәрсә ашар идең, Рөстәм? Менә моннан нәрсә пешереп булыр тиз генә әйтеп кара. Мин бу ике районны кушыр идем. Ике әйе, Биектау белән Арчаны. Арчаны. И Әйе. бер тәмле ризык килеп чыгар идер дип уйлыйм. Так, а, болай кушыр иде. Әйе, әйе, әйе. Алай ярамый. Мәсәлән, шарлотка, әйме, нәрсә баш ватырга? Шу, бу. Мин Егетләр, бик яратам сайлагыз, шарлотка. сайлагыз. Духовка бар. Безнең бит әле шалтырату мөмкинчелеге бар. Бар, шарлату, шартлату түгел, Мин хәзер шалтырату мөмкинлеге бар. Уйлап, уйлап бетерәм, кемгә шалтыратып карыйм микән дип. Тукта, а, Гөлназ, син дә уйлый аласың. Менә монда, ә менә моннан бер ризык әзерләр. Әйдәгез. Моннан камыр ясарга кирәк инде иң беренче. А? Май, күкәй, йомырка. Камыр ясарга кирәк беренче. И, камыр. Шулай, Гөлназ? Егетләр, сез сайлагыз, нәрсә Сайлау ашыйсыгыз түгел, миңа килә, нәрсә? без пешерәбез. Ой, юк. Мин, мин бер җиләк ашасам да, мин булды, риза. Беләсезме, менә хатын-кызның э, Серьез? гаиләдә ничек бит? Менә шулай. Кухняга керүгә холодильникны ачабыз. Менә холодильникта нәрсә бар, шул әйбердән без пешерәбез ашарга. Шулай бит? Һәм килеп чыга пицца. Һәм килеп чыга берәр нәрсә тәмле әйбер. Шуның өчен монда инде баш башваткычны э, ватып тормыйбыз. Нәрсә ашыйсың килә, шуны пешерәбез. Алма ашыйсың киләме, җиләк ашыйсың киләме? Бер кайсын сайлады булды. Җавап. Кайсын сайлыйсыз? Монсын, монсын, әйдә. Әйдә, Бу сездән җавап кирәк. Юк, мин сайлыйк бу якны. Монда Әйдә. Син дә бу якны. Булды. Сез бу якны сайладыгыз. Нәрсә пешерәсен әлегә билгеләмәдегез. Димәк, без бу ягын хәзер алып куячакбыз. Кемгә дә булса шалтыратасызмы? Э, ә? Шылтыратып карыйкмы соң? Шалтыратасызмы? Әйтегез. Шалтыра, хәзер шалтыратырга кирәк. Әйдә. Шалтыратсагыз, хәзер шалтыратабыз. Шалтырата Әни, әни була. исеме ничек? Резидә. Э, Резидә апа. Э, Резидә әнием, мин хәзер тәмле көрәштә. Әйдә, әйдә, шалтырат, менә хәзер Шалтыратамы? шалтырат, шалтырат. Әйдә. Менә моннан монсын баш катырма, әйме монысы белән. Башымны катырма Юк, менә әле дип монысы белән әйтмәсә генә, ярыймы? әй, әй, менә монысы белән генә әйтерсең, монда эремчек, он, э, шикәр комы, бер йомырка май, җиләк. Әниемка дип язылган. Әйдә. Әниемкадан сорыйбыз. Ләкин вакыт күп түгел, яме? Монда теге ярты сәгать әни дип сөйләшергә вакыт юк. Әй, тавыклар Әни биш. ашатадыр инде ул. Әни дүрт, Тавыклар әни ашатадыр ул. өч, әни ике, әни бер. Булды. Рәхмәт. Әй, Булды. Рәхмәт. Әни белән булмады. Мин шалтыратып карыйм. Син хатыныңа шалтыратасыңмы? Шалтыратам, хатын. Әйдә, әйдә, шалтырат. Син болай хатының оста пешекчеме? Оста дип әйтер идем. А? Әйтер идем. Ә чынлыкта? Кеше алдында оста дип әйтер идем. Ә чынлыкта? Кукмара табалар дигәч, хатын Кукмаранымы икән, шуңа күрә. А, Кукмараданмы? Әйдә, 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 шалтырат, шалтырат. Сиңа кем язылган ул? Һә, әйтәм. Чынлап бу синең хатын? Юлий Чикау дип мин аны ласкательно әйттереп нитәм, шуңа күрә. Чикау. Чикау. Беренче тапкыр күрәм. Чикау дип хатыны язып куйган. Чикау. Чикау 5. Алло. Алтыным, сәлам. Һа? Мин тәмле көрәш тапшыруында. Әйе. Безгә монда синең ярдәм кирәк. Безнең алда продуктлар тора име менә ризык. Э, шуны санап китәм, шуннан безгә пешерергә кирәк нинди дә булса ризык. Синең безнең ярдәмең кирәк, синең ярдәмең. Сәлам, сәлам, мин дә монда. Юля, исәнмесез, мин Булат Бәйрәмов, менә тапшыру бара монда хәзер, инде безнең съемкалар. Әйдә, мин аңлатыйм әле. Менә монда э, бар эремчек, монда э, син балам әллә? Бәләкәй. А, бәләкәй. Он, он, писүк, бер йомырка, май, э, җиләк, бу ни җиләге? Виктория. Ванилин, Әй, ванилин, күкәй һәм су. Нәрсә әзерләп була? Творожное, нәй, шарики. Так, ә җиләкне кая куябыз? Җиләкне, так, нишләтеп була әле? Өстенә? Куябыз матур итеп. Ничек? Өстенә? Әйе, ясагачтын инде. Мороженое шарики. Ага. Булды. Яхшы. Бик зур рәхмәт. Давай. Рәхмәт. Рәхмәт, бик зур, исән сау. Менә, димәк, творожный шариклар. Шариклар өстенә без җиләк утыртып куябыз, шулаймы? Җиләк утыртып куясың, но җиләкне э, сироп кебек нәрсә ясыйбыз дип уйлыймыз соң инде. Кирәкме? Өстенә стружка, Юк, юкмы? юк. Итмибезме? Тәмле Кирәк булсын. түгел. Ясамыйбызмы? Без алай? аннары җиләкләрне кисеп кенә шулай өстенә матур иттереп утыртып Әйдә куябыз. шулай, әйдә, әйдә. Ну ярар, шулай булсын. Шулай булгач, э, әйдәгез инде пешерә башлыйк. Ничек телисез, шулай эшлибез. Я, дуслар, былай иттереп уйладык без. Ниндидер шариклар ясамакчы булалар. Шулай бит инде? Ну, менә хәзер үзенең массасын ясагач, карыйбыз инде. Шарик килеп чыгамы? Әйе. Шариклар да ясарга була. Яисә инде менә монда бер рәт иттереп, шулай иттереп шул камырны А, җәеп шарикларсыз салабыз. гына. Әйе, Әйе. шарикларсыз да була ясарга. Ага. Ну, ярар. Мысын сез нәрсә уйлагансыздыр башта, әйдәгез теге бер массасын ясагыз инде аның. Шарик ясыйкмы әллә? Белмим, белмим, җәеп кенә белмим, мин нитикме? белмим, мин белмим. Әйдә ясыйбыз, турыга гына ясыйбыз. Сезгә бит Юля нәрсәдер әйтте. Башладыгызмы? Әйдәгез, киттек. Сез башладыгыз, күреп торасыз. Монда сезгә ярдәмгә килергә мөмкин. Әгәр дә сезнең майны эретәсегез килсә, менә шундый кечкенә генә Кукмара күрәсезме? Кукмараның бөтен табаларында, кастрюльләрендә Кукмара дигән фирменный логотип бар әнә. Кукмара, made in Россия, made in Кукмара. Димәк, тапшырыбызның генераль спонсоры, генераль партнеры Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә, Рәсәйдә, Кукмарада җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге шәп заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Заказ бирәсез интернеттан, өегезгә хәтле китереп бирәләр, яисә фирменный кибетләре бар Кукмарада, бар Казанда 4 кибетләре, аның беренчесе урнашкан Павлюхин урамы 114 адресы буенча, кайсысы сезгә якынрак булыр икән, карап барыгыз, я, менә теге истә калдырып. Икенчесе Рихард Зорга 11 Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм шулай ук Авет төзелеше районында Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан Бәхетле кибетенең беренче катында. Менә бу Кукмара кибетләре киләсез, табалар, кәстрүлләр, Казаннар менә Рөстәм бик яратам ди, казанда пешерергә ди. Урамда синең бармы шундый казаның? Бар, бар, бар. Кукмара казаны учак белән менә шундый. Әйе, әйе. Бар. Менә. Ә кем аңа алырга киңәш итте? Әлбәттә, мин. Чөнки без инде күптән эшлибез Рөстәм белән дә, Гөлназ белән дә күптән танышлар. Чөнки шундый оста пешекчеләр кебек. Тута, сөйләгез, сез Казан филармониясендә эшлисез, артистта. Мин сезнең җырчы икәнне беләм. Гөлназ инде без синең белән ничәнче? 2003-тә, 4-тә кайчан? Кайчанрак? Шул еллардадыр инде. Кайчан җырлый башлаган идең? Синең беренче җырың чыккан иде. 16 яшемнән җырлыйм сәхнәгә. Нинди җыр әле син безнең баш мидә чыкты? Уйлыйм көнен, уйлыйм көнен. Уйлыйм көнен, уйлыйм төнен. Уйлыйм көнен, уйлыйм төнен. Мин бит сине сагындым. Бу Җәмиләнең җыры. Әйе, шулай. Ат хәтер дигән нәрсә миндә, ә? Аннары Вәли белән бит инде дуэт. ел узып китте. Вәли белән аннан соң сез матур дуэт. Никах көне, мәхәббәттән аермасын, Ходаем. Сез Вәли белән инде ничә ел? Шулай ук 18, 19. 19 юктыр әле, ну шул 18-ләр тирәсе. Шуңа әйе шул. 15-тән соң узды. Шәһәр филармониясендә кайчан эшли башладың? Хәзер өстәм, аһа. Алла. Ничә ел эшлисең шәһәр? Әллә нинди цифрларын сорыйсың. Син яшемне дә сорасаң, мин яшемне белмим. Ничә яшен сорамыйм. Менә Зәңгәр шәлгә килгәндә 15 елга якын шул Зәңгәр шәлдә Мәйсәрә ролен уйнап барам. 15 елга якын? Әйе. Ну, димәк, син 15 ел эшлисең бит инде анда. Юк, анда, беләсезме? Башта сине читтән торып чакырганнар иде әллә? Әйе, әйе. Ярдәм итегез әле безгә, зәңгәр шәлләр. Дөресен әйткәндә, миңа Вәли әйтә иде, Гөлназ, син анда эшкә керсәң, шул хәтле анда концертлар, гастрольләр, анда вакытың булмаячак гаиләгә. Диде дә, син аны тыңлап. Мин аны тыңлыйм бит инде, ирбаш, әлбәттә. Шуның өчен мин чакыру хокукында идем. Кирәк, әйе, әйе, контракт белән, әйе. Бүгенге көндә инде мин берничә ел менә Казан шәһәр филармония солисты. Так, аңлашылды. Рөстәм Насыйбуллин, син. Мин ничә ел? 8 8 ел булды бу ел эшләгәнемә. Мин инде студент елларыннан Казанга килдем мин 2010 елны. 2010 елдан бирле мин әлеге бүгенге көнгә хәтле студент. Һаман студент, һаман укыйсың? Һаман укыйм. Һаман җитми әле белем. Ну, гомер буе укырга кирәк инде. Шулай, шулай. Артистка гомер буе укырга кирәк. Ну, җырлый беләсең бит син, Рөстәм. Җырлый беләм диләр инде. Тавышы бик мощный шундый. Микрофонсыз да җырлый ала рәхәтләнеп. Үземнең күргәнем бар. Ишеткәнем бар. Эй, молодец. Я, һәм инде сез Сезнең килүенең сәбәбе дип әйтергә кирәк. Зәңгәр шәл спектаклендә берегез Булат, берегез Мәйсәрә. Менә син шуны әйтеп уздың бит инде, син Мәйсәрә менә 15 ел инде уйныйм дип, шулай бит? Булат, Булат, син Булат, Рөстәм, син. Мин аңладым 15 елга, син ничә ел уйныйсың анда? 15 елга якын. 18 елдан бирле уйныйм. 18 елдан бирле син анда Булат. Булат. Адаш. Әйе. Ул идея гомумән, а, ул бит инде кайчан килгән, кемгә килгән? Һәм соңгы вакытта менә 16 ноябрьдә син әле күптән генә тагын бер булып узды ул Камал театрында, шулай бит? Әйе. Шаулап, гөрләп, зур аншлаг белән узды әлеге спектакль. Һәм анда бераз гына яңачарак диделәр. Ничегрәк булды ул яңачарак? Нәрсә, нинди яңалык кертелде аңа классик Зәңгәр шәлдән аермалы буларак? Менә без Камал театрына йөргән, караган, э, Зәңгәр шәлдән нәрсәсе белән аерыла хә сезнең Зәңгәр шәл? Иң беренче ул мюзикл буларак, җырлы, биюле, э, сәхнәләштергән спектакль. Ягъни анда диалогларга караганда җыр күбрәк. Җыр, юк, җыр күбрәк дип инде аның язылган җырлары барысы да шунда бар. Шулары бар? Әйе. Э, безнең инде менә бу очракта хәзерге куелган спектакль, мюзикл, ул тагын үзенең зурайттык без аны, озынайттык әзрәк. Сүзләрен өстәдек, артистлар куштык, безнең анда хәзер Ә, ниләре, э, вакыйгалары шул ук вакыттагымы, әллә хә заманчамы? Әйтик, хәзерге көнме яисә элеккеге шул ук вакытлармы инде? Юк, элеккеге вакыт инде. Шул ук элеккеге. Ага, аңлашылды. Хәзрәтләр шулай ук анда. Хәзрәтләр барысы да. Әйе, безнең анда артистлар кушылды. Абыстайларыбыз бар. Абыстайларыбыз безнең Фәридә Алсу дуэты. Аннары Марина Карпова, Ләйсән Мәхмүтова, безнең муллабыз. Фердинанд Фәтхи, Татарстанның халык артисты. Әйе, аннары безнең анда шулай Гөлшат Имамиева, Эльвира Хайруллина. Айдар Габдинов. Айдар Габдинов һәм инде безнең Казан бию ансамбле матур иттереп спектакльдә матур иттереп бииләр. Ә, калайса бер сорау. Моны бит нихәл сез шулай дип әйткәч, күп кешенең карыйсы киләчәк, күрәсе киләчәк бу спектакльне. Бер сезонда ничә тапкыр булачак, ничә тапкыр куелачак? Менә мин дә кайчан барып күрә алам аны менә. Без Апаста булып кайттык. Без бит инде Казанда гына түгел. Состав беләнме? Әйе, без Апаста, Ульяновск, Аннары башка төбәкләргә дә, Астраханьга кадәр барганыбыз бар. Ә Мәскәүгә хәтле барып җитә алдыгызмы? Мәскәүдә дә булганыбыз бар, Зәңгәр шәл белән. Мин ул вакытта юк идем бугай. Син ул вакытта булмагансың әле. Син ул вакытта Рөстәм Асаев белән уйнадык. Рөстәм Асаев безнең Булатны уйнады, әйе. Бездә шулай инде, Рөстәмнәрдән Рөстәмнәргә. Рөстәмнәрдән Рөстәмнәргә күчеп бара бу Булат. Роле шулаймы? Я. Юк, алдагы көндә безнең концертлар барыбер килеп чыгып тора бит инде ул. Әйе, әйе. Без теге безнең сайтыбыз бар үзебезнең Казан шәһәр филармониясенең. Безнең бөтен афишаларыбыз шул сайтта чыгып бара, вакыты, көне, кая буласы, шуннан тамашачылар, мәсәлән, карап килә, киләләр инде безнең концертларыбызга. Димәк, әгәр дә Зәңгәр шәлнең кайчан булуын теләсәгез, белергә теләсәгез, сайтларына кереп карасыз. Бер. Ә икенче, бу бердәнбер спектакльме сезнең менә мюзикл? Э, сез башкара торган тагын бармы нәрсәләр Юк, безнең Казан шәһәр филармониясендә олылар өчен, балалар өчен бик күп проектлар бар. Һәм инде балаларга килгәндә катнашында. Артистлар, биючеләр катнашында, оркестрыбыз бар безнең. Э, Үзегезнең филармония. Казан нуры оркестры. А, ансын беләбез. Рәсим Ильясов җитәкчелегендә. Рәсим Ильясов җитәкчелегендә. Һәм инде менә э, бу көннәрдә генә безнең оркестрга оештырылган Урысча, урысча инде аның концертның исеме э, Песня из э, кинофильмов дигән менә концерт узып китте, бик матур гына кабул иттеләр. Э, шулай ук менә Золушка спектаклен ничек көл Көл сылумы? Көл сулы, әйе, көл сулы. Золушка дисәң, күбрәк балалар өчен, балалар өчен, ансы балалар өчен. Аннары Яңа елга багышланган безнең спектакльләр балалар өчен бик күп матур уза инде. Һәм инде үзебезнең солянкалар, үзебезнең шәхсән концертларыбыз куелып бара. Безнең Казан шәһәр филармония артистлары белән КЦ Чулпанда. Менә бит. Яңа бина. Бигрәк тә яңа бина, мин анда күптән түгел булдым. Бик матур, бик заманча. Анда ул экраннар, анда анда ремонт монда яңартылган. Милли ремонтлар эшләнгән, нык матур. Искиткеч. Бигрәк тә Гөлназарга да ерак түгел анда җиргә. Өеннән. Якын. Әйе, безнең нинди кабызып җибәреп була микән? А, димәк, әзерләп бетерәбез. Без моны духовкага салабыз бу чакта. Әйе. Бу эремчек булгач, инде бик озак пешми, мин уйлыйм бер 15-20 минут. Ә сез беләсезме, менә бу савыт шулай ук Кукмараныкы. Беләм, монда бөтен әйбер. Монда бөтен нәрсә Кукмараныкы. Бөтен әйбер Кукмараныкы. Әйе, монда духовкага тыгырга була. Җәмәгать, Болар кирәк булмады инде сезгә. Инде болай да әйтеп карыйсыз, тегеләй дә әйтеп карыйсыз. Монысы да кирәк була, монысы да юк. Үзебезчә Ә юк, ә безгә кирәк булмады. Без Менә Рөстәмнең хатыны Юлия әйткәнчә эшлибез, әйме Рөстәм? Әйе, әйе, әйе. Ә ул сезгә шариклар дигән иде бит. Ну бу безнең ни, э, алкалар була инде, хоккей алкалары. А, шайба. Алкалар була, хоккей. Ә, өстендә җиләк булачак. Шәп. Ә җиләкне болай утыртып куячаксың моннан соң. Алай да утыртып куябыз, кисеп тә куябыз. Дисәләр, баш өсте, баш өсте. Иң мөһиме тәмле булсын. Сезнеңчә булсын. Әй, тәмле Калганы булсын. инде формасы, Шулай, ниясы. атаба, безнең үзебездән дә артмый ул. Ярар, безгә калсын. Э, Ярар, монысы шулай булсын. Э, Димәк, спектакль турында инде без сөйләштек. Э, Гаиләләр турында әле мин беләм инде. Синең, э, әлбәттә, Вәлине беләбез. Җырчы икәнен дә беләбез, төзелештә эшләгәнен беләбез, матур яшәгәнегезне күреп торабыз. Рөстәм синең турында азрак беләбез, әлбәттә. Хатының Юлия икәнен инде аңладык. Кукмарадан ул. Өченче бала туган иде түгелме соң әле синең күптән түгел генә? Яшь ярым булды. Яшь ярым. Кит әле менә әле генә туган бит. Әйе, вакыт шулай тиз уза. Әле кайчан гына. Икенче, уртанчы малаем китте садикка быел, Аллага шөкер. Олысы? Олысы кыз. Әмирә ансы да садикта йөри. Тагын берәр елдан соң мәктәпкә бирербез дип торабыз. Бик Ун яше тулмыйча бирмә мәктәпкә, садикта рәхәтрәк. Бик күңелле яшәп ятабыз, шулай иттереп, матур гына. Ярар. Әле үзегезнең сольный концертларында куйганмы син моны? Сольный концертлар әйе, безнең һәрбер теләгән артистларыбызга шундый мөмкинчелек бар. Көнен сайлап, менә мин концертымны куям дип алабыз, эшлибез ул концерт өстендә. Э, теләсәк инде үзебезнең оркестрыбыз бар, теләсәк үзебезнең биючеләребез бар. Шуңа күрә безнең концертлар бик мощный һәм күләмле кеше белән үтә. Кара әле, минем э, бу сүзләрдән соң шәһәр филармониясенә эшкә керәсе килеп китте. Минем дә үземнең оркестрым булар иде, бию коллективы. Зал үзеңнеке, шәп бит. Шәп, ие. Ул яктан. Әлхәмдүлилләһ. Ул бина Элек элек әле теге репетиция заллары әз иде инде, хәзерге көндә инде якты, җылы репетиция залларыбыз бар. Теге э, распеваться итергән инструментларыбыз бар, бөтен әйбер бар, бөтен мөмкинчелекләр бар. Менә, әй Гөлназ, нәрсә әйтәсең килгән юк. Тәмаммы? Безнең хәзер иркенрәк һәм э, шулай безнең менә бинабыз э, Проспект Победы урамында урнашкан. Бәлки күпләрегез әле белми, ул менә метро Проспект Победы янында. Чыннан да, анда безнең артистлардан, оркестрдан, биючеләрдән тыш бар балалар филармониясе. Шушында безнең балалар йөриләр э, хореографиягә. Элек анда бииләр иде, алар балалар. Инструментка. Әйе, һәм инде бүгенге көндә мин э, балалар э, Казан шәһәр балалар ансамбленең җитәкчесе. Балаларыгызны безгә китереп инде без Соң нишләп мин балаларны сиңа килмисең соң? Тукта, минем кечесенә 4 яшь булды, алып килсәм буламы инде 4 яшьтә? Килегез, килегез, инструментта да уйныйлар, биюгә дә 6 яшьтән алабыз. Тагын бер ике ел вакыт бар икән әле. Юк, юк, булды. Э, инде безнең ремонттан соң ачырга Чулпан залын килде президентыбыз Рөстәм Нургалиевич һәм ул әйтте. Бу зал бер дә тик торырга тиеш түгел. Монда инде теге татарча әйткәндә мәш килеп, без тормыш кайнарга тиеш. Кайнарга тиеш дип әйтеп киткән иде. Шуңа күрә без бүгенге көндә сәнгать белән кайнап ятабыз шушы. Һәм инде чыннан да бүген менә безнең э, Чулпан Закирова җитәкчелегендә э, безнең тормыш кайный. Безнең сәхнә тормышы анда кайнап бара. Менә шул ничек кайнаганын күрәсегез килсә, җәмәгать, рәхим итегез аларның концертларына, тамашаларына, спектакльләренә, э, бөтен расписаниеләре дә бар диделәр сайтларында. Шулай бит? Шулай. Дөрес әйттемме? Шулай, шулай. Ә без инде озатабыз әлегә менә менә шундый нәрсәләр килеп чыкты. Менә шундый алкалар. Э, алкалар. Юлия, син әйткәнчә булды бу. Син шар дигән формасында. Ну ярар. Ничек барса, ничә э, минутка салабыз, озатабыз? 20 максимум. Карап торабыз инде. Юк, 15 минут җитәр дип уйлыйм. Әйдә. Э, син 20, син 15 ярар. Әйдә, әйдә, 18 булсын. 18 минутта бу әзер булачак. Э, дуслар, без әлегә бу әйберне озатканда, э, духовкага сез реклама карый торыгыз, тәмле көрәштә. Дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Гөлназ Гафурова һәм Рөстәм Насибуллин. Нәрсәдер? Эремчектән менә мондый, менә мондый алкалар. Русчасы шайба диделәр. Ләкин ул алкалар әле менә җиләкләрен дә шушылай. Аларның әле эше тәмам түгел. Ни өчен? Чөнки алар өстенә матурлайтып җиләкләр куеп тезеп чыгабыз. Диделәр. Ә, сез туктагыз. Сез сез Мәйсәрә? Мин Мәйсәрә. Мәйсәрә җырлагыз алай. Әйдәгез, Зәңгәр шәл спектакле белән чынлап та берничә берничә җыр. Иң беренче Мәйсәрә җыры. Әйдә. Бер куплет. Скрипкам юк уйнар идем. Анда сезгә скрипка уйныйм анда. Оркестр. Оркестр. Казан нуры. Керпекәйләр кагып, ай, саргайдым. Сине Зәңгәр шәл үткән гомер бигрәк жәл. Кадерле тамашачыларыбыз, сезне 9 декабрьдә безнең Чулпан мәдәният үзәгендә көтеп калабыз сәгать 19-да. Рәхим итегез. Чын артист, син белән шундый, шундый реклама булды, әйме, күрәсеңме? Сизми дә калдык. Һәм инде безнең Рөстәм Булат ролендә, мин Мәйсәрә ролендә сезне көтеп калабыз. Ә мин тамашачы ролендә мөгаен бәлкем булырмын анда. Әй, Алла бирсә. Әйе. Мин дә булам, мин дә шахтадан кайтып җитәм. Кайтып җиттең син шахтадан һаман йөрисең. Шахтадан кайтам, Булат эштән. 2 ел вакыт үтә. Акча күп инде синең. Кайтып керүгә инде шәл тотып, Акчалар белән. Күн курткалар. Җырлап җибәрә. Дусларым, каңгырып кайттым. Дусларым, ерак илләрдән. Шахтерлар, батыр егетләр. Дусларым, сәлам әйттеләр. Матур кызларга, якын дусларга Син дә кодача, өлешсез калма. Анда юк урак, анда юк сабан, анда икмәкне алалар сатып. Эшчеләр санын номерлар тагып, Меңәрләп кенә саныйлар анда. Эх! Булат булып кайткан, бүләк алып кайткан. Тарадан-тан, тарадан-тан. Сиңа да, миңа да. Так. Әзер түгелме? Янмыймы анда? Юк, әлегә янып җитмәгән. Әлегә 3 минут калган тагын. Миңа балачак буе җырларлар бу җырны миңа каян икәнен дә белми дим. Олылар. Әйе. Күргән саен мине Булат, Булат кайткан. Безнең күрше Хәсән бабай, мәрхүм, ул теге Бөек Ватан сугышында катнашкан. Шул бүләк алып кайткан дип менә гел күргән мине җырлыйдыр инде. Исем белән. Мин аны каян икәнен белмидерем. Әле балачакта бит менә. Ләкин миңа әйтәм бит, иң беренче менә шул сеңеп калды ул җыр. Легендар. Аннан соң мин аны кара, Зәңгәр шәлгә бардым. Менә бит, менә бит каян икән. Легендар спектакль. Так, Көтәбез пешкәнне, көтәбез һәм инде матур итеп без аны бизибез. Әйдәгез болай чыгарам, менә моны күргәч, инде бер ни искә төште. Безнең бит тапшыруыбызда быелны 10 сезонда менә монда аның алкалары бар шундый, менә шундый җиләкле алкалары бар име? Шундый персонажыбыз бар. Җиләк Кычытканова дигән. Һәм җиләк җиләк апа Кычытканова киңәшләре тәмле көрәшне караучылар өчен. Э, Җиләк апага бик зур рәхмәт киңәшләре өчен. Без инде дәвам итәбез тәмле көрәшебезне. Э, Рөстәм белән Гөлназның менә бу ризыклары пешеп чыкты. Тәмле алкалар. Исемен генә аңламадым ничек икәнен. Исе искиткеч тәмле. Исе менә чынлап та исе. Тәмле ансы чынлап та шулай. Карыйбызмы? Әйләндереп карыйбызмы? Пешкәнме икән? Пешкән. О, кара ни матур булып пешкән, ә? Без аны һәм матур итеп. Нишләтәбез? Монда майлыйбызмы? Ә җиләкне ничек куябыз? Хәзер аңлатабыз. А? Баштан әзрәк кенә май. Ә, тукта, тукта, монда калды бит әле менә бу. Кокос, калды, кокос. Ансын нишләтәбез, Гөлназ? Өстенә сибәбез. Аны өстенә хәзер сибәбез һәм инде җиләкләр белән матур итеп тезеп куябыз. Менә бит ничек рәхәт. Хатын-кыз матур гына шулай итеп елмаеп басып торып, егетләр эшли тора. Әйе, әлбәттә, әлбәттә. Гөлназ, син безгә җырлап утырсаң да була. Без каршы түгел, күпме җырласагыз да, безнең бит шундый тапшыруыбыз. Без бит музыкаль телеканалда. Әйдә менә болай, кара. Матур бит менә шулай. Әйдә тагын, биш. Ә боларын юк, мин өйгә кайтам. Юк, юк, юк. Юк, без сиңа калдырабыз бөтенесен. Шаяртам, әлбәттә. Так. Моның Сыймый бит, тәлинкәгә сыймый. Сыя, сыя. Мин шул матур итеп куймакчы идем. Сыямы тагын берсе? Монысы чынлап та артык. Кара әле, сыйдырасың әле монысы? Калдырмады берсен дә. Бу мин тегендә теге түгәрәк форма ярар. А, булды. Хәзер карыйсым килә, ничек эшләрләр икән җиләкне. Майладык. Җиләк, җиләк, җиләкләр. А, монысын сибәсез башта, ансын җиләк өстенәме? Аннары сибәбез. Так, яртылай да, син яртылай куй, мин менә болай итеп итеп карыйм әле матур итеп, яме? Ярар инде. Без алдында ике ысул бар иде. Сезнеке дә матур. Ике ысул бар иде, но... Э, болай иткәндә, кулга алганда җиләге төшеп китәргә мөмкин бит аның, әйме? Шулаймы? Төшми. Юк, кулда ну төшеп китәргә мөмкин бай, кырыйга. Бераз селкенеп ал. Ә бар иде ысулы төшеп китми торган. Ну, энә кирәк. Куясың энәләр, энәләрегез юк бит. Энә белән ашасаң кадала бит ул. Юк инде теге зубочистканы. Зубочистка алырга кирәк. Так. Кара йөрәк формасы чыкты. Менә монысы матур. Йөрәк ясыйм бит инде. Так. Ага, ага. Менә бит, ә. Син бит не беләсең, Рөстәм, хатын-кыз юктан да нәрсә ясый ала ди. Өч әйбер. Прическа, салат һәм скандал. Ансы бар. Һәм иттереп, матур иттереп. Без шушы. Юк, матур килеп чыкты. Син кара, э, чынлап та менә моны Ява карлар, ява. Болай иттереп рәсем. Ява карлар. Әйе, әйе. Итальян исеме әле ул, алай ярамыйдыр инде. Ә? Нишләп Юк, ярамый ялгыш әмә. инде? Ул ни ул? Э, Төрек. Төрек, төрек. Төрек. Нусретме әле ул? Кемдер? Булсын инде матур бит. Тагын сибимме? Хәтта бик матур килеп чыкты менә. Иң мөһиме тәмле булсын. Ә без дегустацияне бераз гына соңрак ясарбыз, яме? Дегустация бераз гына соңрак. Уенның исеме Уйлап бел дип атала. Я, безнең уеныбызның исеме әйттем инде, Уйлап бел дип атала. Мин сезгә хәзер әйтәм бер төрле ризыкның исемен. Ул берәр илнеке, берәр милләтнеке булырга мөмкин. Сез башта әйтеп карыйсыз, шул милләт бугай бу, шул якларны, шул илнеке дип, име? Аннан соң инде аныңа составына нәрсәләр керә, шуны да әйтеп бирә алсагыз, бик яхшы булыр иде. Һәр хәлдә фаразласагыз да бу теге билге куя торган уен түгел. Мәсәлән, беренчесе фарлс. Фарлс дигәне бер. Бар фарс дигән сүз, яме фарс. Бар фарлс. Ул нәрсә? Ул ризыкның исемеме соң инде? Ризыкның исеме, ризыкның исеме. Нәрсә дип уйлыйсың? Фарлс нәрсә ул? Нәрсә керә анда? Ингредиентлар? Юк, нәрсә дип уйлыйсың? Фарлс. Нинди илнеке, әйдә. Миңа ничектер балык кебек яңгырый инде. Юк, фарлсмы? Фарлс, фарлс. А болай булса ничек Фарлс. Нинди илнеке, ну? Фарлс. Англиядер инде. Ну, бик якын, әйе. Ну, Англия кемнән теге? Америка мәллә? Юк, юк, Англия янында. Франция инде. Англия янында, ну, аларның э, составында дип әйтик. Ана җөмәтәгы нәрсә булыр идем да Фарлс. Грит Грит Британ, Грит Британга керәләр алар. Кемнәр инде Грит Британ? Ну? Шотландия? Э, Ирландия. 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 Ну, якын булды менә Ирландия, әйе. Мәсәлән, ул бик гади нәрсә. Сухари. Бик якын. Бик якын. Сухари белән нәрсә шундый сарымсак. Ипи белән сырдыр инде. Ул просто ипи. Шулаймы? Әйе. Ну, беләсең, монда теге он, он, кефир, сода, бераз разрыхлитель салалар да, менә шундый икмәк килеп чыга. Менә. Менә, менә шундыйрак. Бу инде безнең коймак. Ә? Каткан коймак. Коймак дисәң дә була, әйе, шу дисәң дә була, ярар. Киттек. Э, Имам баялды. Имам баялды. Монысы төрекләрнекедер. Үзбәк. Дөрес, юк, төрек менә. Туп-туры тиде менә. Менә Имам баялды. Имам баялды дигән, а? Ит беләндер инде бу. Төрекләр ит яраталар, аларның бөтен ризыклары. Бик яраталар да, конечно, ләкин ит юк. Әле иттән тыш нәрсә яраталар? Балы әйбер. Юк, балы әйбер түгел. Бу э, яшелчәләр белән, менә яшелчәләр. Яшелчәләр. Салат була инде. Шуңа охшаганрак. Әйе. Нәрсә дисәр Менә алар, нәрсә аларда һәрвакыт бар? Нәрсә пешә аларда яшелчәләрдән? Алар аны кыздырып та бирәләр. Помидор, помидор. Помидор, әйе, дөрес, әйе, гел. Помидор, аннан соң менә шундый, менә шундый. Сыр белән бит инде. Менә шундый, менә шундый. Баклажан. Менә. Шушымы әллә? Әйе. Э, монда кыскасы, э, бу Инде ял итергә баклажан, помидор, э, татлы борыч диләр бит инде, суган, томатный паста, кунжут, тоз, борыч, бераз гына шикәр, шуларны кыздырып алалар да, болгаталар да, менә шундый ризык килеп чыга. Икенче тапкыр килгәч пешерәбез алай булса. Имам баялды дигән. Киттек алга таба. Менә бит әле бик яхшы барасыз болай. Нәрсәләр бар? Ай. Шөрт бред. Шөрт бред. Сез аны бүген әйткән идегез исеме? Французлардыр инде. Франция, юкмы? Юк. Юк, шорт бред. Ә, юк, әйтмәдегез, әйтмәдегез. Шорт бред. Ә breakfast ниме әле? Англия әллә? Шорт бред. Англия әллә? Юк. Шотландия инде. Әйе, молодец. Шул яклар инде. Шотландия. Шорт бред. Инде теге Бред, бред, бред бит нәрсәгә ошаган? Бред нәрсәгә ошаган? Бред. Юк, бред. Бред бит. Ну, бред, брут. Бред. Бред, бред. Юк, бред түгел, ну. Без итальянча укыдык шул. Ничек инде немецчә, инглизчә дә теге. Немецчә укымадык. Немецчә, ну, бред. Бутерброд, бутерброд. Син консерваторияне Бутерброд, бред, брод, бутерброд. Ну шул Нәрсә, инде, нәрсә, нәрсә? Бутербродта нәрсә Шотландия соң, нәрсә, нәрсә? Бу ипи Колбаса. дә, Ни, инде инде шул инде. Монда Монда юк инде, менә монысы мин бутерброд инде, бредны гына әйтергә кирәк. Димәк, ипи, икмәк. Я, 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 я. Каты икмәк. Тагын ипи. Тагын ипи генә түгел әле бу. Ну, өстеннән Менә бир менә. почти менә мондый бер. Ләкин эремчек юк. Нинди ипи була инде, значит? Төче ипи. Ни инде, кекстыр инде берәр. Печенюшка. Печенье. Бик татлы, баллы, шикәр кулланып пешерә торган бик папа булмаган. Менә шундый тәмле печенюшка да. Менә. Бу безнең ни песочное печенье инде шул шул ашаган. Менә аларда да шул ук менә. Шикәрле. Шорт, шорт, шорт. Короткий бит. Шорт, шикәр, шикәр түгелме соң? Шорт. Шикәр дигән түгелме? Юк, шикәр ул шүгер булыр иде. Шүгер. Так. О, пацавуропита. Каян табып бетерәсең син моны? Үзем дә шок хәлендә, каян таптым икән моны хәтле берләрен дип. Бу инде Пацавуропита. Бразилия нәрсәдер шул яклар инде. Испания. Якын син, син бик якын. Шундый бик матур Илина. Ой, анда барасы килә. Менә. О! Кая икенче тапкыр Географиядән бишлегә бирдем экзамен. Шулаймыни? Сизелеп тора, сизелеп тора. Нәрсәдән бирдең? Греция. Греция кухнясыннан. Анда салат инде берәр шундый. Греческий салат. Мин, э, кстати, Грециягә бер тапкыр бардык, без барып калдык. Э, бер нигә кердек, экскурсия киткән идек. Экскурсиядан кайтышлый кердек бер таверна кебек нәрсәгә инде, таулардан җөрисең менә шундый тавер. Анда тутырган автобуслар, анда э, ну бирдек ризыкка ни инде. Заказ. Кулап куйык әле менә болай иттереп, әйе. Хәзер заказ бирдек. Анда ничек икән, э, пешерәләр зур мичтә. Утын ягып, утын ягып, томалап пешерәләр. Менә ризыклар күп, ризыклар томалап пешерелә. Мичкә тыгып куялар, вакытын билгеләп куялар, мәсәлән, сәгатьләр белән чок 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 чок. Аннан соң пешә дә теге мондый бар ди без әле чүлмәкләр. Шул чүлмәкләрдә пешергән кебек алып киләләр, сергә куялар да пум пум. Как из каменной печи. Тәме самылар, тәмлеме? Менә. Менә чынлап та менә анда инде зурладылар сезне. Анда юк, зурладылар түгел. Акча түләсәң зурлыйлар. Ну, бәясе дә әйбәт кенә иде. Но Тәмле дә иде. Менә алар шундый әйберләр бар икән микән. Менә бездә генә, бездә бит авылда үстек без. Бала чакта бит гел мичләрдә ризыклар пешерә идек, атнага бер. Чуен. Әйе, әйе, менә чуеннарда, чуеннарда пешерәләр иде. Так, чуеннар Кукмарда да бар, җәмәгать. Кукмара метро савыт-сабасында, чуен савыт-сабаларда күп. Киттек алга таба. Нәрсә, булды инде бу? Бу бренди шундый итеп пиштә пешерә торган чуенда. Бәрәңге белән ит. Ит микән инде? Чуенлы савытта монда итсез генә пешерә торган менә мондый ризык. Менә ничек дип әйтергә дә белмим. Э, манный да бар, камыр ризыгы, әйе, э, йомырка, шикәр. Баллы әйбер инде. Масалар да шалт духовкага тыгып. Кәбестәгә ошап тора. Юк, кәбестә түгел. Э, исегездә калдымы? Исеме ничек булды? Форт, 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 форт. Ну, исеме ничек? Үземдә истә калмый. Фачит әллә нәрсә. Паца вуропита. А, фой. Паца вуропита. Әйә, соңгысы. Көне буе эзләдең инде син моны. Әй, йокламыйча. Ә? Кеббе дигән ризык. Кебе? Кәбестә дигән сүз инде ул. Әйе, әйе. Бик якын. бармы? Бик якын. Юк, конечно, ну якын. Кеббе. Мин моны кебабка охшаткан идем. Кытай яклары түгелдер инде, ансы бу. Ә, кебабка охшаган. Охшаган инде. Үзбекстан инде бу, или уйгурлар. Гарәп. Уйгур дигәннән булгур дигән ризыгы бар. Монда кыскасы алалар ит, булгур, гөмбә. Э, ит мәсәлән 500 грамм булса, булгур 200 грамм, гөмбә 300 грамм, сыр 250 грамм. Ничекләр дип уйлыйсыз боларны? Пешерәләр инде бергә. Болгаталар да. Кеббә. Нәрсә ясыйлармы? Или кебаб кебек инде. Кебек, әйе, әйе. Кеббә ясыйлар да, килеп чыга шундый Бәрәңге. нәрсә. Әйе, майда дигән әле. Майда бу бик Туклыклы. нык э, нык туклыклы һәм бик нык майлы. Теге жирный диләр бит әле, менә шундый ризык килеп чыга. Менә. Карагыз. Кәтлит килеп чыкты. Бу йомра котлетлар инде. Так, беткәндер бит инде бу. Татарча юкмы әллә анда бәлештер, А? нәрсәдер көтеп торам. Әйдә, тута, хәзер. Әйдә. Тагын берне уйлап чыгарам сезнең өчен. Хәзер, беренче, так. Токмач. Так. Безнең Табикмәк, ансы нәрсә? Табикмәк ул бәрәңге белән шундый ни? Җәймә. Җәймә инде. Там беләсезме соң? Шәңгә. Шәңгәсе Шулай. әйбер тор, шулай ук Шулай ук. Ничек? бәрәңге белән. А? Бәрәңге шәңгәсе диләр. Якмыш. Бәрәңге тәкәсе. Якмыш, бәрәңге тәкәсе, бәрәңге белән. Шундый җәймә. Бик Тәмле нәрсә. Итсез генә. Итсез генә. иә. Ярар, э, карагыз. Булды, бу бирем дә инде артта калды. Дегустацияләр вакыт җитте. Моңа исем бирик инде Без баштан. моңа исем биргә, я сез исем Бу- уйлап табыгыз. Җиләкле алкалар. Җиләкле алкалар. Бе? Җиләкле алкалар. Ишәсеңме? Мин риза, ир кеше. Ир кеше әйтте бит әйе. Бана- Җиләкле алкаларыбыз әзер. Хәзер дегустация ясыйбыз. Я, э, сезгә кызыктыр нәрсә килеп чыгарга тиеш, шулай бит? Әлбәттә кызык инде. Гөлназ э, ни вакытында киңәшкән вакытта нәрсәдер әйтеп узды шулайрак менә. Синең Юляң да әйтте бит, шар формасында, Әйе, әйе. шар. Мин әйтәм, молодец, рәхмәт, мин сезгә ярдәм итәргә тырышкан идем бераз гына. Төрле Ләкин уйлар мин булды. чамалаган инде. идем, төрле уйлар булган иде монда. Бәлки Әйдәгез. җиләге дә эчтә калырга тиеш Менә булгандыр. карагыз, әйе. Менә шундый нәрсә килеп чыгарга тиеш. Рафаэлло дип әйткән иде инде, А? нәкъ шул. Рафаэлло? Шуңа ошаган бит. Рафаэлло түгел. Әйе, әйе. Ансы түгел әле, кая әле ул? Кая әле ул, кая әле ул, кая әле? Менә, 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 менә. Җиләк моның эчендә. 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 Шар формасын туктагыз, әле тагын тагын сөй әйтәм. Монда Җиләк. кызык, ул бит сорады, ә ни өчен кәстрүл, ни өчен су? Суны Әйе. кая? Суны эчәргә бер дип. Ни ни өчен? Шунда салып суда Сироп? суда кайнатып алырга иде. Җиләкне, әйме? Ну вот шулай. Юк, менә шул шарларны. Ә шарларны? Шарларны. Хәтта Серьезно? майда да түгел, ә су эчендә. Духовкага Ул да үзенә тыгасы күрә түгелмени? пып-пышный буладыр, пып-пышныйрак. Пып-пы. Бик кызык булды әле бу безгә. Һәм Җиләге аннан соң, э, аннан соң инде аннан чыккач, чыгаргач пешкән нашы әүләргә кирәк буладыр. Рецептын көтәбез. Ә мин рецептны әйттем бит инде монда. Ә, сез әйттең, Монда, әйеме? монда сез юк калган әйберләрне дөрес эшләдегез барысын да кушып, ансы дөрес булды. Суда кайнатабыз. Духовкада пешермибез. Юк, Шулай юк, бит? юк, юк, әйе, монда кастрюльдә генә кайнатырга. Бу безнең кирәк. аерым Сезнең рецепт булып чыкты инде бу. Сезнең аерым рецепт. Менә җиләк Җиләкле кайнатасың алка. дип Сез- сизендем инде. Ну ничек иттереп менә Шулай бик булгач, кызык булды әле бу. Кукмара табасы монда кала. Алайса бирсәм сугышып бетәрегез. Мин алып кайтам, мин алып кайтам, мин алып кайтам. Юк, юк инде. Алып кайтмыйсыз берегез дә. Монда кала. Тагын киләсегез булачак. Бездә теге һәрвакыт әйтәләр, менә сез артистларга булышасыз дип. Юк, җәмәгать. Белсәләр беләр, белмәсәләр юк. Ә бар шундый очраклар, кыек атып туры тидергән вакытларда була. Ну сезгә бирем мин э, дөресен әйтәм, авыр иде. Ләкин сез әйтәм бит якын. Ә теге рецептны беләсезме ничек? Ансын әйтмим. Ансы Әйдәгез. башкаларга калдырасыз. Ой, җылы Иң шундый. мөһиме Әйдә. тәмле булсын. Менә шулай дип әйттегез бит, кайсына башларга икән? Берсем алай. Әйдә башта җиләген аерым ашыйк әле. Ашагыз егетләр. Җиләге пешкән. Пешкән. Хәзер аерым. Хәзер чәй куям. Тәмле. Киттем. Киттем чәй эчәргә. Хәтта пешеп чыккан. Гөлназ, кире кил. Чәйне кабыздым, егетләр. Абау, туктагыз инде, Чәй чәйне кайнаган. Миңа көтегез. туктагыз, туктагыз. Чәй кайнаганчы бетә. Пешкән, тәмле булган. Ансы тәме өчен, пешкәне өчен, әлеге ризык өчен бишле. Чәй кирәкме? Чәй кирәк. Йотып бетерерсез. Чәй кирәк. Бик тәмле булган чыннан да. Шәп. Я, шулай иттереп, килгәнегезгә зур рәхмәт. Э, Борчылмагыз. Рәхмәт. Ота алмадыгыз дип әлеге табаларны мин дә исегезгә төшерәм. Әгәр дә өегездә булдырасыгыз килсә бу табаларны, филармониягә кайтасыгыз килсә зур казаннарны, э, аларны алырга мөмкин фирменный кибетләрендә, интернет кибеттә дә бар. Э, Фирменный кибетләрнең адресларын исеңә төшерәм. Э, Кукмарада үзләренең кибетләре бар, Казанда 4 адресы буенча, Павлюхина урамы 114, Рихард Зорга урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Кварталда яшәүчеләр өчен Мусин урамы 23Б, инде авиатөзелеш районына китсәгез, анда Ленинградский урамы 27 адресы буенча урнашкан әлеге э, Кукмара металл савыт-саба заводының э, кибетләре, казаннар телисезме анда, э, кәстрүлләрме, табалармы, чуеннанмы, нержавейкадан анда төрле-төрле линияләр бар. Киләсез, әйтәм бит, багажник тутырып кайтып китәсез, багажнигың зур. Так что, әйе, хатыныңа алып кайт. Сине хуҗабикәләр үзләре барып сыйлар инде гадәттә. Мин ул кибеткә керсәм, үзем дә инде сыйларга яратам. Үземнең инде өч казан алдым инде мин аннан. Мин генә. Дүрт. Ярар. Бездә кунакта бүген Казан шәһәр филармониясе артистлары Рөстәм Насыйбуллин һәм Гөлназ Гафурова иделәр. Тагын нинди теләкләрегез бар безнең телевизион тамашачыларыбызга? Рәхим итегез. Сезнең теге мәсәләре бер минут слава. Э, барлык безнең караучы тамашачыларыбызга зур рәхмәт белдерәбез. Күкләребез аяз булсын, өстәлләребез мул булсын. Исән-имин яшик. Имин дөньяларда яшәргә насыйп булсын һәм инде безнең э, Чулпан мәдәният үзәгенә рәхим итегез, көтеп калабыз. Мин киләчәкмен, сез дә дуслар килегез, йөрегез, концертларны карагыз, тамашалар кылыгыз. Әле ишеткәнемчә, Яңа ел алдыннан без бит менә хәзер тиздән Яңа ел бәйрәме шулай балалар өчен дә күп чаралар каралган сезнең әлеге э, Чулпан мәдәният үзәгендә. Дөрес бит? Әйе, әйе, әйе. Менә шулай җәмәгать, әйдәгез, тәмле яшик, тәмле ашыйк, э, тәмле көрәшне һәр атна саен э, ТНТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз, ашларыгыз тәмле булсын!